Менә безнең декорацияларда бит үзегез күрәсез, тамашачы бүген күрер, күргәзмәдә музейда кебек, һәм миңа музыкада да шуны күрсәтергә кирәк иде. Мин алдым бер борынгы халык көен, халык җырын, һәм аны үзем музыкама керттем, заманча яңгырашка, заманча аһәнгә киндердем дип әйтим, һәм ул музыканы бер спектакльнең кульминация вакытында безнең тамашачы ишетер. Нәрсә килеп чыкты, күрербез. Мы ни одну премьеру не пропускали. Ну, а этот спектакль мы ждали. Мне нравится вообще сама вся постановка. Мне нравится сюжет. Naneler, buna bu senin yurtun. Hazır iyi yapmak olasın. Миңа спектакль бик ошады. Мансурга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шундый ихлас, күңелле постановка өчен, шундый яклы күз алдыма яклы мизгелләр килде. Бик ошады, бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Премьер миңа бик ошады. Күзләремнән яшьләр килде. Шундый кызыксындыргыч, тормыш турында бик әйбәт.